Исәнмесез, хөрмәтле дуслар, шәш тузган, шәш турында сүз китмәячәк, җырчылар турында сүз китәчәк. Кызганычка каршы безнең җырчылар бик гадигә күчтеләр. Теге тексты да юк, текстның мәгънәсе дә юк. Син мине яраттың да ташладың. Хөрмәтле артистларым, пожалуйста, нормаль җырлар җырлагыз, пожалуйста. Кер әле, сөйләшеп алыйк әле. Кер машинасы кер юды, керләрне элик әле. Кер әле, сөйләшеп алыйк әле. Кер машинасы кер юды, керләрне элик әле. Кер әле, тауларына мен әле. Агачның турысын кисмә, иркәм кискә керенә. Кер әле, тауларына мен әле. Агачның турысын кисмә, иркәм кискә керенә. Аппак керләремне шайкый ак идел елгасында. Кошлар өздереп сайрыйлар Киркәле тауларында. Аппак Киркәле тауларына менәле. Агачның турысын кисмә, иркәм кискә керенә. Киркәле тауларына менәле. Агачның турысын кисмә, иркәм кискә керенә. Иркәм кискә керенә. Иркәм кискә керенә. Алар бит менә нормаль шигырьләр язды. Аңлата алганмындыр инде. Бик зур рәхмәт игътибарыгыз өчен, зинһарым өчен үпкәләмәгез.